чемпионы. Сен соғыс көрсетіп ятасың что ли аңды? Күдірі шешілі бір әдем соғыс көрсетіп ята меңа. Тілін көрсеті екен. Тілінде соғызы бұл. Сөйлешесіз енді. Біздің яздыра башлағандар әйдәлі. Исәнләшейк башта. Әссәләму алейкум, жамағат. Сәлем дуслар. Аңлағансыздар, біз яңалықлар форматынан әзгіне күшіндік һәм яңалықлар форматын үзгәрттік ғыммен, әгәрді қатырлыс екен, біздің мұнда үстел бар ие. Демек, үстелсіз яңалықлар була бу. Демек, үстелсіз яңалықлар була. Һәм гомумән яңалықлар түгел. Шуны бит, güzel. Башлыйк әйдә. Дуслар, хәзер әзгенәгенә аңлатып китек. Биредә чынлап та яңа тапшыру яздырылачак бүген. Һәм атна сайын без сезгә менә шундый яңа форматтагы кызыклы яңалыклар тәкъдим итәчәкбез. Инде әйтеп үткәнемчә, без чынлап та яңалыклар сөйләячәкбез. Ләкин Роберт алып килгән яңалыкны мин белмим. Мин сөйли торган яңалыкны Робертның ишеткәне юк. Гомумән. Буннан нәрсә килеп чыгар? Алдагы минутларда бергәләп күрербез. Үзегезчә бәя бирерсез инде шунда. Әйдә, Роберт, башла. Россиянең футбол буенча җыелма командасы Хорватиягә 1-0 исәбе белән оттырып, турыдан-туры дөнья чемпионатына эләгә алмады шул. Шушыда булдымы яңалык синең, Роберт? Юк, ничә бала идисең? Аларның чемпионатка эләгә алмавы көн кебек ачык иде миңа. Мәсәлән, менә кичәге уен буенча шуннан да алар чыгарга тиеш түгелләр иде. Чөнки хәтта ул голны да без керттердек бит икән. Роберт, алар керттермәде. Кудряшов. Бу уен башланыр алдыннан ук аны карарга да кирәкмәвен мин инде яхшы аңлый идем. Ләкин аңа да карамастан футбол бәйрәме тагын мартта булачак. Яз көне Россия җыелма командасы стык матчлар уйнаячак. Алар 12 команда арасында. Бәлкем шуннан соң алар чыга алачаклар. Өметләнәбез. Бу безнең өчен бәйрәм. Барыбер карыйбыз. 8 мартка барча хатын-кызлар бәйрәме кошында алдыннан җиңә алмыйча барча хатын-кызларның кәефен төшерәчәкләр икән әле. Ну нәрсә сөйли бу хатын? Ну нәрсә сөйлисең бу вообще? Нәрсә сөйлисең бу вообще? Алга таба дәвам итеп, Гүзәл үзенең яңалыгын тәкъдим итә. Һәм инде шаккатыра алыр микән ул мине? Таң калдырыр микән бу шибәр ханым? Таң калдырырмы, юкмы, бусы билгесез, әмма шаккаттырырмын сине дә һәм безне караучы барлык язылучыларыбыз нәрсә. Чөнки бу яңалык дөресен әйткәндә бераз җирәнгәч. Brain Against группасы вокалисткасы һәм Америкада узган Голос конкурсының элеккеге катнашучысы София Уриста сәхнәдә чыгышы вакытында ук бер ир кешенең битенә кеше йомышын башкарган. Юк, бу чынлап та бу яңалыкны ачып укыйм. Димәк, чыгышлары вакытында җырчы теләгән берәр кешегә сәхнәгә чыгарга тәкъдим итә һәм үзенең ниятен дә белдерә. Һәм табыла бит шундый кеше. Ир кеше сәхнәгә чыгып баса да, җырчы әйткәнен эшли. Кеше йомышын нәкъ менә битенә башкара. Алтын яңгыр бит бу. Алтын яңгыр. Бу Америкада дисеңме? Роберт, монсы мөһим түгел. Ләкин син чыгарыймы шунда? Шундамы? Юк, мен берничек тә чыга алмасым. Ләкин мин бу менә аның гамәленә карарым, кыйдан гына кар. Шул бәлки ул шундый тиге алтын тавышлы җырчы булгач. Алтын тавышлы җырчының Алтын тавышлы җырчының алтын яңгыры. Әйдә, чираттагы яңалыкка күчигә дә чынлап укшыта башлады. Беләсеңме нәрсәгә кичә безнекеләр җиңелде? Чөнки Хорватиядә да алтын яңгыр яуды. Роберт, син минем тапшыруымны карадыңмы? Итальяннарга 1000 өрүче дигән тапшыруны 30 меңгә якын кеше караган. Телефоныңны алып кой. Мин барыбер укыйм бит үземнекен. Әйдә, яздырабызмы? Чираттагы яңалык синнән. Алга таба дәвам итәбез. Ромер Influence Ranking. Мин дөрес әйтәмме? Дөрес укыдыммы? Россиянең кайсы танылган кешесенә сез ышанасыз дигән исемлекне бастырып чыгарган. Беренче урында безнең россиялеләр беләсең кемгә ышаналар? Кемгә? Путингамы? Юк. Дуська. Икенче урында беләсеңме кем? Кем?
Сиңа ошаган шәхес менән син юк, син аны ошатасың. Ошатасың. Эшчәнлегенә син аны гашыйк. Собчак. Юк, мин аны чынлап та тапшыруларым бар инде. 3нче урында беләсең кем? Кем? Көдрә бедрә чәчле бу түгел. Бу Ваня мәллә? Юк, Ваня түгел. Варламов. Һәм 4нче урында Ивлеева. Син буларның кайсына ышанасың? Буларның берсенә дә ышанмыйм. Юк, Варламовка әлегә әзмәс булса да ышанам, менә ничектер, менә белмим, менә шулай, үзенә менә җәлеп итә. Беләсең, тарта менә ничектер. Һәм менә ул исемлектә тагын ул где-то бер 6нчы, 7нче урыннарда Пивоваров та бар. Менә ышанам аңа менә ничектер. Менә син үзең кемгә ышанасың? Татарстан түрәләреннән дип әйтгәндә иде, танылган шәхесләреннән. Роберт, син нишләп бүген суд приставы кебек киенеп килдең? Юк, мин сиңа башка сорау бирәм. Син миңа башка сорау бирәсең. Без бер-беребезне аңламадык. Син кемгә ышанасың? Татарстанның кайсы танылган кешесенә син ышанасың, Гүзәл? Ты заколебал, шамы дигән күренеп торам синдә. Я тебе говорю, шамы булган. Абитурда шарап белә. Аңламаганнар өчен. Түгел. Дудь ул блогер. Икенче урында Ксения Собчак блогер. Өченче урында Варламов блогер. 4нче урында Ивлеева блогер. Белдегезме һәммәсен? Менә блогерларга гына Галәмәт ышаналар. акыллы кешеләргә ышаналар инде. Кемнәргә? Галәмәт акыллы кешеләргә. Бек. Я, Гүзәл. Син инде яңалык белән монысын да шаккаттырырсың мине. Кеше йомышы белән, или кеше йомышы белән. Ой, шәчләре дә шәчләре. Нәрсә керосин куйды? Как керосин нет? Чё? Ой, я не знаю же, ну не знаю, что там. Ламинирует у вас или что там? Керосин у вас вводен, нет? Волосы ничего делать с Сездә керосином? нишиләрдер, может, керосин белән сылыйлардыр. Бездә просто тарыйлар. Кулын калтырыйм. Юк. Балдагым көмеш. Киләсе елдан коммуналь хуҗалыкка бәяләр 6,2% да югарыракка артырга тиеш түгел. Менә сиңа яңалык. Шатланыргамы монда? Әллә көенергәме? Әллә инде утырып җырларга мәйме? Син, мәсәлән, фатирың өчен күпме түлисең? Менә мин бу сорауга җавап биргәнче, мин безнең караучыларны тынычландырырга ашыгам. Санкт-Петербургта, мәсәлән, 6,3% арттыра алалар икән. Бездә 6,2%. Кагына. Мәсәлән, син фатирың өчен күпме түлисең коммуналга? Бер 6 меңләп чыга бугай. Безнең дә шул тирәдер инде. Димәк, ничә сумга тагын күтәреләчәк? Син бит безнең бишлегә генә укыдың, әйтәсең. Калькуляторыңны алып исәпләп кара, син монда минем бишлеләрне тикшермә, яме? Хәзер мин синең башка фәннәреңне тикшерә башлыйбыз. Әйтәм бит җүләрде. Безгә санап чыгардылар. Әйе, синең бишлегә укучы дусларың 360 сумга күтәреләчәк. Ул бишлегә укучы дусларының да калькуляторы бар шул. Бар икән, Гүзәл. Алга таба дәвам итәбез. Җәмәгать, 3нче яңалыгым. Тукта, мин шәшемне рәтләйдем ишәм. Син шәшеңне рәтләгән вакытта мин 3нче яңалыкны укырмын да. Кичә бөтен Россия халык санын алу тәмамланды. Тәмам. Син катнаштыңмы? Әлбәттә катнаштым. Мин дә катнаштым. Ләкин мин Кем дип яздың? Әйдә, кем дип яздырмысың? Әйдә. Уйлап кара әле. Әллә та. А татар, Б башкорт, Х кыргыз. Мин дустыма шалтыратам. Шалтырат миңа әйдә. Кем дип яздырдың икән әйдә? Алло, Гүзәл, мин үземне татар дип яздырдым, әлбәттә татар дип яздырдым. Син катнаштыңмы соң монда? Әлбәттә инде. Син үзеңне кем дип яздырдың соң? Синең сымак дурацкий сораулар биреп тормыйм инде. Вариантларың дип яздырдым. Вариантларың юкмы? Юк. Миндә хотя бы вариантлар бар я. Шпрунь. Мне кажется, Не, прикольно тут получится. Мы нормально выглядим, да, там? Кажется, стрёмно. Не стрёмно. Җәмәгать, шуның белән безнең яңалыклар тәмам, вәссәлам. Шуның белән әйе, аның әйтәсе яңалыклары тәмам минеке бетте бит инде. Бәлкем менә безнең операторыбыз да бер нәрсә бардыр. Оператор! Уян! Йоклап ята. Оператор, тор әйдә, бармы синдә яңалык?
Яңалык бар. Казанлылар Кайын урманында Орел һәм Решка алып баручысыннан $100 эзләгәндә агач төпләрен казып атканнар. Бу бит закладчиклар. Бу бит закладчиклар йөри Казан урманнарында. Кемдер заклад картыннан барып, теге начар берне эзләйм диеп барып, $100 таба, һәм шул заклад опять закладка карагыта инде. Менә мэрия белән алдан килешеп сөйләшеп эшләгән булсалар, бәлки кирәкле җирләрне түләүсез генә чистартып казытып та киткән булырлар иде. Син һаман шул коммуналка турында уйлыйсыңмы? Син ул ачуны чыгарды ул яңалык, әйме? ЖКХ яңалыклары ачуны чыгара синең, әйме? Әлбәттә. Ул минем белән сөйләшә алмый узак. Сез беләсезме? Ул бер-ике җавап, бер-ике сорау. Бер-ике сорауга җавап бирә дә сәгъдә кутырда башлый бит ул. Җәмәгать, саубуллашырга вакыт җитте, гүзәл. Әйтә син, син шундый матур саубуллашасың. Дуслар, шуның белән яңа форматтагы тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезгә ничек ошадымы, юкмы? Комментарийларда фикерләрегезне язып калдырыгыз, безгә сәламнар җиткерегез. Сөйлә. Без саубуллашабыз. Саубулыгыз һәм сезгә ошады. Киләсе очрашуларга кадәр. Ошады. Дүшәмбедә кабат очрашабыз. Алла бирсә.